Иске Кулатка эшчеләр поселогында яшәп килүче хөрмәтле милләттәшебез Диникаев Рифат Алимҗан улы бүген 9 декабрь көнне 60 яшьлек матур юбилеен каршылый. Бар якыннары бергә җыелып, аңа җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә булганнар. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Найрат Жиганшевны язган. Бүген безнең гаиләбездә матур тантана. Тормыш көндәлегенә 5-дән дә артык билге куеп, иратлар өчен мөһим булган матур юбилей ишек шакыды. Сиңа 60 тула. Татлы күз нурым, йөрәк җылым минем. Мин хатының өчен син гомере буе олы таянычта, ныклы ышанычта булдың. Балаларың өчен сокланырлык үрнәк. Без һәр вакыт сиңа карап, горурланып кына яшибез. Безгә кылган бар игелегең өчен һәммәбез бергәләп рәхмәт укыйбыз. Никадәр генә күңелләр ташса да, сиңа карата теләкләрнең иң матурларын эзлисебез килә. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр. Чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син баракыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Гомереңнең һәр мизгеле сиңа шатлык куанычлар гына алып килсен. Бәйрәмең котлы, мөбарәк, бәхетең һәр чак түгәрәк булсын. Алдагы көннәрдә дә бәхеткә, шатлыкка күмелеп, кайгы-хәсрәтләр күрми, озак еллар мине сөендереп яшә. Синең кебек киң күңелле, барчабызга да йөрәк җылысын мулдан биреп яшәүче кешебез булу безнең өчен зур бәхет. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. Балаларыбызны да үстереп гомер уртасына җиткәнбез. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Язсын алда яратканым минем бергә яшәүләре ул рәхәт. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур, рәхмәтле без сиңа гомергә. Котлы булсын матур юбилеең, 60 тулды, бу бик зур бәхет. Әгәр килсә иде хәлебездән, куяр идек алтын зур тәхет. Чын ир атның асыл исемен син, яклап, саклап килдең гомердә. Бер кайчан да кайгы болытлары чыкмасыннар аяз күгендә. Алда юбилейлар бик күп килсен, без бәхетле булсаң янәшә. Кадерлебез, һәр чак сөендереп, 100 яшеңә кадәр син яшә. Хөрмәтле Рифат Алимҗанович, юбилейлы туган көнегез белән котлап, якыннарыгыз юллаган матур җырны да бүләк итеп тапшырабыз. Кабул итеп алыгыз.
Нинди соң ул олы бәхет, әгәр син үз юбилееңны бер ялгыз түгел, шәшеп үстергән орлыклар сыман янәшәңдә булган бала-аныклар шатлыгын татып каршыласаң. Рифат Алимҗан улы Диникаев шундый бәхетле кешеләр рәтендә бүген. Матур юбилее белән ихластан аны алда кызы Алсу, кияве Наил, улы Альберт, оныклары Азалия, Абдулазиз, Азамат, Айрат һәм Айсылу котлыйлар. Әти дигән фәрештәбез алдында без шиксез мәңге бурычлы булып калырбыз. Билгеле, гаиләсе өчен тырышып эшләгән кешенең өйгә кайткач хәле дә калмый булгандыр. Ләкин әткәебез безне гомердә дә игътибарсыз калдырмый иде. Барыбызга да әткәй вакыт тапты. Аның барлыгы белән без үзебезне бар җил-давылдан ышыкланган итеп сиздек. Гомере буе гаиләдә аның әйткән сүзе мөһим булды. Бүген дә без, еракларда яшәсәк тә, нинди генә эш башламыйк, аның белән беренче киңәшләшәбез. Газизыбызның шул кадәр җылы йөрәге, төпле акылы безне юатырга да, җылытырга да сүз табуы сокландыра. Йөрәгебез, әткәебез безнең. Синең хәзер бик матур гомер чагың. Раббым, исәнлектә, саулыкта, безнең бәхетләргә куанып, алда да шулай озын-озак гомер кичер. Без сине бик яратабыз һәм туган авылыбызга синең янәшәңә дип кайтырга һәр вакыт сәгатьләр саныйбыз. Авырма, кайгы-хәсрәт белмә, сөеклебез гомердә дә. Әниебез белән бер-берегезне яратып, хөрмәтләп, парлы канат кагыгыз. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай дип язып китик бу хатны сиңа тик без. Котлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга. Чөнки син бу дөньяларда барсын лаек татырга. Иң мөһиме белеп яшә, сине хөрмәт иткәнне, безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Рәхмәт сиңа, гомереңдә безне сөеп яшәдең, гаиләм диеп, балам диеп бер туктамый эшләдең. Бер нигә дә мохтанмадың, синең җилкәң саклады. Усаллардан, явызлардан гомер буе саклады. Бүген килде 60 яшең, үзе шатлык түгелме? Матур хисләр биләп алды әти безнең күңелне. 60 яшь ул күп түгел, гомерләрнең уртасы. Син гаиләбезнең җылысы, йөрәгебез ноктасы. Бәхетле бул, саулыклы бул, кайгы-хәсрәтләр белмә. Гомердә дә авыртуны, сырхау дигәнне сизмә. Хөрмәтле Рифат Алимҗанович, яраткан бала-аныкларыгыз туган көн бүләге буларак матур җыр сайлаганнар. Кабул итеп алыгыз. Шушағын әткей соқлыйсың күнде, ұшларыңа бізні салып жылыптың сол күн түнде. Әткей бәғірім құларыңны сыйпап назлап үбәбіз. Ұзын ғұмыр ақ бәғітлер сиңа қаман телер біз. Ұзын ғұмыр ақ бәғітлер сиңа қаман телер біз. Құларыңнан біліп Тұрмышының көп сірлерін, жыл құлары сүйіп өстірген мәхәббәт жемішлерін. Әткей бәғірім құларыңны сыйпап назлап үбәбіз. Ұзын ғұмыр ақ бәғітлер сиңа қаман телер біз. Ұзын ғұмыр ақ бәғітлер сиңа қаман телер біз.
тормыш сукмагы буйлап 60 ел атлап килгәч, син җитәрлек тәҗрибә туплаган кешегә әверелдең, дип язалар алда сезнең хакта Рифат Алимҗанович, кайнанагыз Халидә Каюмовна. Кайнагагыз Наил тормыш иптәше Румия балалары белән. Балдызыгыз Наҗия тормыш иптәше Җәфәр, кызлары Лилия белән. Киявем һәм яраткан баҗабыз белән без еш күрешеп торабыз һәм һәр вакыт аның безгә хөрмәт белән дәшүен ишетеп, булышуын гына тоеп торабыз, диләр хат авторлары. Ә инде аларга баргач, ачык шат йөзе белән каршы ала. Яраткан кызым, сөекле кешесен хөрмәт итеп, яратып яшәвенә дә куанып туя алмыйбыз. Татлы оныклар бүләк иткәнгә рәхмәтле булып яшим. Аларны күреп, сөеп, иркәләп туя алмыйм. Кадерле киявем, яраткан баҗам, котлыйбыз сине юбилеең белән. Алгы көннәрдә дә яшәүнең ямен, хезмәтеңнең тәмен тоеп, гаиләң шатлыгына ләззәтләнеп, киң күңелле, бүгенгедәй матур күңелле булып, саулыклы яшәргә язсын сиңа. Фикеребез синең хакта изге, теләкләр дә һәрчак яхшыдан. Бу тормышның сукмаклары сине алып барсын һәрчак яктыдан. Кадерле киявебезнең гомер бәйрәме җитте. Ул безгә улыбыз кебек, безне дә бик үз итте. Кызыбызның бәхете булды, без бик шат алар өчен. Рифат баҗам бер кайчан да кызганмый үзенең кешен. Һәр вакытта килеп торып безнең хәлне беләләр, авыраганда һәр вакытта күңелебезне күрәләр. Авылда эш бетәсе юк, һәр чак табылып тора. Эшләгәнгә эш язган дип ул сүтә, җыя, кыра. Бер кешегә каршы килми, барысына булыша. Тормышыбыз матур булсын диеп бик тә тырыша. Рифат кияү, шын күңелдән котлы булсын бәйрәмең. Кабул итеп алчы бездән шушы шигырь бәйләмен. Кызыбыз белән бергәләп тату гомер итегез. Оныкчалар белән алтын туйга җитегез. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт сезнең өйне белмәсен. Елларында хәвеф-хәтәр бер угышрый күрмәсен. Кылган игелекләрен кире әйләнеп кайтсын. Шатлык сөенечләр белән бик күп таңнар атсын. Без сине бик яратабыз, шулай булсын гомергә. Бер-беребезне хөрмәтләп, яшик гел бергә. Кадерле Рифат Алимҗанович, кайынагагыз, баҗагыз, кайнанагыз гаиләсе белән юллаган бар теләкләрдә чынга ашсын. Хөрмәтле кияү һәм баҗа булып, бу матур гаиләдә әле озак еллар яшәргә язсын. Tağın senin tuğan gün Qaramay tur əli küzgüge Gözlerime qara Üzgərmədi biri də Minim qara sиңа əlige Tuğan günün bilən qutlayımın Hər bir güngə yeşə süyünüb Jırlı mırlı uzun matır ömürünü Yaşap ütkər söyülüb Tuğan günün bilən qutlayımın Hər bir güngə yeşə süyünüb Jırlı mırlı uzun matır ömürünü Yaşap ütkər söyülüb Utsun eydə ömür tək üsün Син қарама yıllar sanına Qara nindi matur Sihri bu dünyalar Sıqlan hər bir günün tanına Tuğan günün bilən qutlayımın Hər bir güngə yeşə süyünüb Jırlı mırlı uzun matır ömürünü Yaşab ütkər söyülüb Tuğan günün bilən qutlayımın Hər bir güngə yeşə süyünüb Jırlı nurlu uzun matır ömürünü Yaşab ütkər söyülüb Gözlərimə tübəb qaraşı Ni istəyirsən şunu tabarsın Varta yırğağına bir öpsün aşıqıma Aşıqmaşı sin bit sabırsın Tuğan günün
яшәп үткәр сөеп җырлы нурлы озын матур гомергене яшәп үткәр сөеп туган көнең белән котлыймын. Юбилей хөрмәтенә мөлдерәмә тулган шампан шәрабен сезнең хөрмәткә Рифат Алимҗанович бүген кодагыегыз Нәзирә Алиевна, кызы Гүзәл, оныгы Илнур, тормыш иптәше Иркә белән дә күтәрәләр. Кабат-кабат уйланып, кеше гомерләренең торып китапларын тирән эчтәлекле әсәр сыман укып киләм. Берәүләргә бихисап бәхет биләргә, кайберәүгә сынаулар аркылы аша үтеп булса да, тирән эзле гомер юллары узарга язган. Менә инде безнең якын кешебез дә тузан бөртеге кадәр пычрак та куна алмаслык матур юллар үткән. Тәгәрәгән тормыш сукмагы бүген аны 60 яшенә алып килде. Кадерле Рифат кодабыз, бүген сиңа 60 яшь тула. Ни соң ул 60 яшь? Ул инде яшьлек түгел, ләкин әлегә ул картлыкта булмый. Нәтиҗәсе 60 яшь ул картлыкның иң яшь чагы. 60 яшенә җиткәч, тирә-ягыңа карап үзеңнең тормышыңа, үткән юлларыңа бәя бирә аласың. Артта инде җитәрлек авырлыклар, шатлыклы мизгелләр, онытылмаслык вакыйгалар калган. Шул ук вакытта синең алда әле максатларың күп. Шуңа күрә без беренчедән әлеге максатларыңа ирешерлек көч-хәл, исәнлек телибез. Гаиләңдә гел тынычлык булсын, якыннарың бары шатландырып, сөендереп торсыннар. Ә без сезне гел кунакка көтеп калабыз. 60-ка җиткән чагыңда атла ныграк адымны. Алда бирсен Раббым сиңа бары бәхет, шатлыкны. Уфтанырга ашыкма син, килә пенсиясе диеп. Каршыла син юбилейны бары елмаеп, көлеп, белеп яшә. Кыдаларың яши сине хөрмәтләп, якыннарың торсын иде сине һәр чак кадерләп. Юк синдәйләр эш сөючән, тормыш җанлы иратлар. Безнең кодабыз алтын дип сирәк кеше кабатлар. Без бәхетле, синнән уңдык, бүген бәйрәм итәбез. Бары синең хөрмәтеңә матур җырлар бирәбез. Хөрмәтле Рифат Алимҗанович, кодагыегыз юллаган теләккә шатланып без дә кушылабыз. Әлеге җыр юбилеегызны тагын да матурайтыр дип өметләнәбез. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Ел артыннан еллар үтсә дә, гомер йомгакларын сүтсә дә, күңелегез калсын яшьлектә, гомер урталары җитсә дә, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Дусларыгыз, якыннарыгыз, сезне һәр чак хөрмәт итсеннәр. Туар таңнарыгыз үткәннән, бәхетлерәк булып килсеннәр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Багышлана бүген тик сезгә, ихлас сүзләр, матур бүләкләр.
Киләчәктә тормыш юлында көчләр бирсен шушы теләкләр. Гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, гомерегез булсын, гомерегез булсын, гомерегез булсын, бәхетле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, бәхетегез булсын, гомерле. Туганнарсыз бу дөньяда яшәү яме кими билгеле. Алар олы терәк тә, күңел өчен бик кирәк тә булган кешеләр. Сезнең дә шундый якыннарыгыз, абыйларыгыз Равил, Ринат, апаларыгыз Равилә, Рәйсә, сеңелегез Роза гаиләләре белән котлау сәламе язганнар. Аларның ихлас теләкләренә Диникаевлар, Бакиевлар, Бекеровлар, Бимеевлар, Рафиковлар, Шабаевлар да бик теләп кушылалар. Горурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Кайчан гына әле сабый бала идең шикелле без. Бүген карап аптырап торабыз. Шул кадәр вакыт уздымыни инде. Гаилә корып, бу дөньяга татлы балалар тудырып үстерергә дә өлгердең син. Ышанып та моңа җитә алмыйбыз. Син бик тырыш, бик уңган. Шөкер, син алга таба да уйлап яшисең. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез. Һәм көчең бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. 60 яшең тулды менә. Җитештең бабай булып, оныкларыңны кычасың якты шатлыкка тулып. Бел кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. 60 төрле төскә бит без буядык кәефләрне, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген юбилей энебез каршы ала таң белән. Насыйп итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек, бар затың бар, тулы синең тормышың, көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгеңдә армый-талмый, бер туктамый эшләсен. Гаиләң синең барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне. Отырып бер җыр тыңла әле, онытып бар эшләреңне. Синдә акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Хөрмәтле Рифат Алимҗанович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы җырны да бүләк буларак кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
туганыгыз